1 октябрьдә республикада традицион өлкәннәр 10 көнлеге башлана. Бу көннәрдә өлкәннәр өчен күп төрле чаралар оештырыла. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә шулар хакында сөйләшербез. Сүзне коллегам Ания Гыйбадуллинага бирәм. Өлкәннәр көне әти-әниләр, әби-бабаларыбызга аеруча игътибар, хөрмәт күрсәтә торган вакыт. Шул турда сөйләшү өчен без бүген студияга Татарстан хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипованы чакырдык. Исәнмесез? Исәнмесез. Бүгенге көндә республикабызда өлкән кешеләрнең саны нинди? Ул артуга таба барамы? Дөрестән дә безнең өчен 1 октябрь календарьда ул өлкәннәр бөтен ил күләм халыкара өлкәннәр көне дип билгеләнгән һәм безнең республикабызда һәр 4нче кеше ул өлкән кеше. Аларның саны 914 мең. Һәм алар арасында быел 157 кеше үзенең 100 еллык юбилеен үтте. Әйтик, алар арасында иң өлкән хатын кызыбызга 107 яшь. Ул безнең Зәй районында яши. Иң өлкән Иратка 102 яшь. Ул Питрәчтә яши. Нинди тенденция күзәтелә? Елдан ел күбәя өлкән кешеләрнең. Шуңа күрә безнең ил күләмендә ил күләм проектлар тормышка ашырыла. Алар арасында демография дигән проектты һәм аның аерым чаралар каралган өлкән кешеләргә, актив өлкән кешеләргә һәм кызганычка каршы авырый торган өлкән кешеләргә дә. Әйдәгез башта менә шулай актив өлкәннәр турында сөйләшеп китик әле. Алар өчен нинди чаралар үткәрелә? Безнең республикабызда 2007 елдан безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары буенча аерым интернет долголетие дигән проект ашырыла һәм ул проект аша 80 меңнән артык өлкән кешеләребез компьютер технологиян өйрәнделәр. Инде быел университетның 3нче возраст дигән проекты, ул проект буенча 19 төрле чаралар өлкән кешеләргә. Алар бүген безнең тарихны өйрәнәләр, анарсын компьютер технологияларны өйрәнәләр. Ничек үзен карарга һәм инде әйтәләр, менә пенсиядә ул шундый кызыклы тормыш башлана гына дип. Әйтик, безнең Казанда Жизнелюб дигән проекты Әлмәт районында һәм һәр муниципаль районда өлкән кешеләргә, актив өлкән кешеләргә төрле чаралар каралган һәм алар үзләрен пенсияга чыккач та таба алалар. Димәк, мәдәни һәм спорт чаралары да кызыклы бит инде аларга, яме? Менә республикабызда уза торган спартакиадада 3000ннән артык өлкән кешеләр катнаша. Аларга волонтерлар ярдәм итәме? Безнең республикабызда яшьләр арасында бик күп волонтерлар һәм өлкән кешеләр арасында да, актив өлкән кешеләр арасында да серебряный волонтеры дигән бер аерым проект бар. Алар бер-берсенә үзләре ярдәм күрсәтәләр. Менә бу буыннар арасындагы бәйләнешне ныгыту эшендә үткәрелә бит инде бу чаралар, әйеме? Дөрестән дә менә әйтик, безнең республикабызның ветераннар советы быел 35 еллык юбилеен үткәрде һәм аларда шундый бер бар проект Балкыш дигән, Балкыш фестивале, анда җырны ярата торган, бии торган өлкәннәр катнаша. Алар арасында алар инде меңләп бөтен республикабызда, авылларыбызда һәм без беләбез, менә өлкән кешенең психологик яктан да шундый актив булу өчен аңа кирәк төрле буыннар белән аралашырга. Шуңа күрә алар балалар белән төрле ниндидер чаралар үткәрәләр. Безнең мәктәпләргә җөриләр, үзенең тормышлары турында сөйлиләр һәм аларның тормышы безнең балалар өчен зур үрнәк булып тора. Аларның тормышка караулары, аларның хезмәтне ярату, туган илнең хөрмәтләү ярату балалар өчен зур үрнәк һәм без шундый вакыйгаларны бик яратып уздырабыз. Сер түгел, өлкән буын кешеләре шулай да ватанпәрвәрлек хисләре белән тәрбияләнгән, әйеме? Менә алар безнең яшь буынга тәҗрибәдә уртаклашалар, үрнәктә күрсәтәләр, бит. Дөрестән дә алар мәктәпләргә чыгалар һәм үзенең тормышлары турында сөйлиләр һәм балалар белән аралашалар. Әйтик, безнең менә 26 интернат бар республикабызда. Ул интернатларга анда ялгыз яши торган кешеләр, күбрәк яши инвалидлар һәм аларның туганнары да юк, балалары да юк. Менә шул интернатларга ул балалар килеп, алар үзенең баласы кебек, үзенең оныгы кебек күрә һәм алар ул балаларны үз баласы
баласы дип күрә, үз оныгы дип күрә һәм алар белән уртак чаралар үткәрә. Сер түгел, өлкән кешеләрнең сәламәтлекләрен ныграк кайгыртырга кирәк. Шул юнәлештә нинди чаралар күрәсез? Менә шундый категория өчен ул озак вакытлы карау дигән системасы безнең республикабызда эшләп бара һәм ул системада 6000 якын өлкән кешеләр катнаша. Аларның берничә авыр диагнозлары бар һәм без аларга сиделкаларны, социаль ярдәмчелекне күрсәтәбез медицина ягыннан. Һәм шул эштә төрле медицина үзәкләре катнаша. Әйтик, ил күләм проекты демография буенча безнең республикабызга 43 автомобиль бирелде һәм без бу машиналар белән өлкән кешеләрне, 65 яшьтән узган кешеләрне, бигрәк тә авыл җирендә яши торган өлкән кешеләребезне хастаханәләргә алып барабыз. Әйтик, менә авылда яши торган кеше, өлкән кеше, ул бит әллә ни нәрсәсе авырмаса, хастаханәгә җөрми дә, больницага да бармый. Ә менә без инде бу планлаштырып диспансеризацияларга, ковид вакытында вакцинацияны, ревакцинацияны уздыру өчен шул өлкән кешеләрне алып барадыр. 126 мең кеше шул проект аша узды, диспансеризацияга бардык һәм безнең өчен зур күрсәткеч, менә ул диспансеризацияга бара, аны шул ук вакытта әйтәләр, сезгә операция кирәк бит. Менә ел сайын 100дән артык шундый өлкән кешеләрне ул диспансеризацияга бара, ә без аны операцияга алабыз. Менә ул дөрестән дә шул кешеләрнең тормышын саклау дигән проекты. Менә безнең өчен ул бигрәк тә канәгать һәм бигрәк тә актуаль булып тора. Бу көннәрдә бит әле өлкәннәр 10 көнлеге дә узачак. Без аны өлкәннәрнең 10 көнлеге декада дип әйтәбез. Безнең инде тормышта һәм безнең министрлык өчен өлкәннәр белән эшләү менә бу 10 көнлек кенә түгел, ул безнең шундый планлаштырган эшебез. Бу бәйрәм көннәрендә безнең өлкәннәргә әйтер сүзләрегез дә бардыр. Хөрмәтле әбиләребез, бабайларыбыз, татарстанларыбыз, өлкән кешеләребез, сезгә нык сәламәтлек, тормыш бәхете телибез һәм сезнең тормышыгыз безнең өчен өлкән кешеләрнең тормышы, аларның тормышка караулары, хезмәткә караулары безнең өчен бигрәк тә яшь буын өчен зур үрнәк булып тора. Һәм сау сәламәт булыгыз һәм үзегезнең бәрәкәтле тормышларыгыз булсын, балаларыгыз бәхетен күреп яшәргә язсын. Шундый изге теләкләр белән без әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Өлкәннәребезне хөрмәт итеп, яратып яшик.